Соңгы елларда стендап дигән сүзне һәр тарафта бик еш ишетә башладык. Стендап тапшырулар, стендап клублар, стендап комиклар. Хәзерге көндәге стендап жанрының беренче чаткылары Америкада барлыкка килгән диләр. Имеш, беренче стендап комик, язучы сатирик Марк Твен булган икән. Ярар, американнар тарихында минем эшем юк. Һәр хәлдә Марк Твенга карата хөрмәтем зур булса да. Мине күбрәк үзебезнекеләр кызыксындыра. Шулай булгач, кемне без беренче татар стендапера дип атый алабыз? Менә бу урында бер искәрмә ясыйм әле. Үземне бик тә акыллыга санап әлбәттә. Стендап комикны зинһар өчен дип, үтенепләр сорыйм, мәзәк сөйләүче белән бутамаска. Стендап комик гадәттә үз тормышында күргән теге яисә бу вакыйгаларны күңелле монолог яки хикәяләр формасында тамашачыга сөйләп бирә. Аның чыгышы башкалардан кызыграк, зирәгрәк һәм ирониялерәк булган саен дәрәҗәсе дә, популярлыгы да шуның кадәр югары була минемчә. Менә монда кабат теге сорау туа. Беренче татар стендапера ул кем? Кем? Минемчә, беренче татар стендапера ул күп тә түгел, аз да түгел, Мөхәммәд Гариф улы Габдулла Тукаев. Гадиләгә әйтсәк, Габдулла Тукай үзе. Әгәр ул исемдә калганнар дип аталган автобиографик әсәрен генә дә сәхнәдән сөйләсә, август айы буламы, февральмы, Камал Уникс заллары 1-2 атна шыплап тулыр иде. Әйдәгез бераз фантазияләп алыйк. Каршы алыгыз, сезнең алда Габдулла Тукаев. Димәк, дуслар, хай, мин Габдулла Тукай. Минем атам Мөхәммәд Гариф Ушлавыч авылына мулла итеп билгеләнгәч, бер хатынга өйләнгән. Берничә ел яшәгәннән соң кызганыч ки, атамның җәмәгате бакыйлыкка китә. Шуннан соң атам инде минем булачак анама өйләнәдә. Нәтиҗәдә 1886 елның 26 апрелендә дөньяга мин туганмын. Менә мин тугач башлана инде хәлләр. Китә бер-бер артлы вакыйгалар. Миңа 5 ай булды дигәндә, атам якты дөнья белән хушлаша. Әллә беренче хатына чакырып алган, әллә мәсьәлебезгә бозым салганнар. Ярар, шуннан ни булды диярсез? Сез әллә бөтенләй минем биографиямны белмисезме? Атам үлеп берникадәр вакыт узганнан соң, анам мине авылыбызның Шәрифә исемле фәкыйрь генә бер карчыгына вакытлыча асрарга биреп калдырганда, үзе башка бер авылдагы имамга кияүгә чыгып киткән. Шәп бит, үзе кияүгә, мине асрамага. Бу карчыкның гаиләсендә кадерсез, артык бер бала булганлыктан, ул мине әлбәттә тәрбияләмәгән. Тәрбияләү түгел, хәтта ачык йөз дә күрсәтмәгән. Каян хәтерлисең, син бит ул вакытта өстәл астыннан җыяу йөргәнсең диярсез. Ансы шулай. Тик бу карчыкның мине ничек тәрбияләвен авылыбызның башка хатыннары инде үскәч үземә сөйләде. Димәк, күз алдына китерегез. Мин кышкы көннәрдә төнлә ялан аяк, күлмәкчән генә тышка чыгам икән дә, бераздан өйгә кермәкче булып ишеккә киләм икән. Кыш көне авыл ызбаларының ишекләрен ачу балага түгел, Николай Валуевка да авыр булганлыктан, аңлашыла ки, мин ишекне ача алмыйм вә ишек төбендә аякларым бозга ябышып катканчы көтеп торам икән. Хей, харап икән. Әнә Казанның 2нче гимназия балалары көн саен кардан ялан аяк йөгерә диярсез. Сым җаны кайларым, аларның кардан 1 минут йөгерүен минем бызда ярты сәгать басып тору белән чагыштырмагыз инде. Димәк, ишек төбендә аякларым бызга ябышып катканчы көтеп торам икән. Карчык исә үзенең "Кадалмас әле, килмешәк" дигән шәфкатьле, баллы, ихлас сүзләре белән мине үзе теләгән вакытта ырыша өйгә кертә икән. Яра, буласылары булган. Мин бу карчыкта торган вакытта анам да теге муллага ияләшеп җитеп, бер вакыт мине үз янына алган. Ак күмәчкә бал ягып, тәмле чәйләр эчеп, әнисе янында яши торган бәхетле чоры җитә бәхетсез Тукаебызның. Язмыштыр күрәсең, бер еллап вакыт узгач, ниндидер билгесез авырудан кинәт кенә анам вафат булган. Мулла гаиләсендә якын кешем калмагач, мине әниемнең әтисе, ягъни бабам гаиләсенә Өчиле авылына илтеп куйганнар. Чын әбием вафат булып, бабам 6 балалы, бигрәкләр дә явыз бер кортка белән яши башлаган ул вакытта. Менә сезгә татар кино, татарча Санта-Барбара. Үги әби мине яратмаган. Подкаблучник бабай миннән котылыр өчен, теге карчыкның сүзен тыңлап, бер ямщикка утыртып, мине Казанга да җибәреп караган. Ләкин урманга илтеп ташлаган песи баласы кебек, барыбер кире әйләнеп кайтканмын. Аннары миннән котылыр өчен мине күрше авылга асрамага бирделәр. Бирделәр дип әйтәм, чөнки ул вакытларны мин инде хәтерлим. Ул авылда да булды хәлләр, хәтта аякка көрәк белән дә керделәр. Эй, сөйләсәң әкият инде менә. Яра, ни булса шул булган. Исән калганмын бит әле. Әгәр теге авылда ачлыктан, каты ширдән чәнчелгән булсам, калай дигез шүрәлесез, суанасыз, Тукай премиясыз. Премия дигәннән ничә сум ул хәзер? 500 мең диләр. Ярты миллион. Да, малай, безнең заманнарда бу котышкыч зур сума иде. Хәзер исә бер Калина машинасы алырлык. Икенче яктан, 20нче гасыр башында берәрсе киләчәктә Калина машинасы өчен ярты миллион чыгарып салачаклар дип әйтсә, мин ул кешегә 2 Тукай премиясе бирер идем. Әлеге видеоны карагач, монда кая килергә соң дип сорарсыз. Кызык бит, гадәттә Габдулла Тукай турында 26 апрель көнне генә искә төшерәсез.
Кызык та, кызганыч та. Әлегә шулар, әгәр бу видео сезгә ошаган булса, лайклар куегыз, үзегезнең фикерләрегезне языгыз һәм һәр елны 26 апрель көнне очрашканга кадәр сау булыгыз.